Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ вә салату вә саламу аля расулина Мухаммад вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Бүген 19 октябрь, инде сәгать 1-дә безнең Буа мәдрәсәсендә башланды дөнья күләм татар телендә диктант, әлхәмдүлилләһ. Инде бездә э, катнаша торган инде 50-дән артык кешеләр катнаша безнең мәдрәсәгә килеп, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде бу инде кечкенә генә бер акция булса да, инде барыбызда да шушы диктантларда без катнашырга тиешбез, инде үзебезнең телебезне саклап, үзебезнең телебезне үсешенә дә, үзебездән дә без инде шушы өлешне кертергә тиешбез, иншалла. Быел инде безнең мәдрәсәләрдә инде ул беренче тапкыр булса да, әмма инде киләчәктә инде иншалла ул дәвамлы булачак. Бу тәкъдим ителгән инде безнең Диния нәзарәт тарафыннан, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде без дә шушы чарада катнашабыз, әлхәмдүлилләһ, безнең инде бу мәдрәсәгә, мәчетләргә йөри торган кешеләр белән бергәләшеп, бу диктантны без инде язабыз.